Salkın kışның birinci ayında 55 yıl elek Penza өлкәсе Алиева авылында дөньяга минем якын достым Хайрова Наилә Мизбах кызы туган, дип башлана Зөһрә Зәкәрия кызы Абдрахманова язган котлау хаты. Үзем шит авылдан булсам да, Али авылга күчеп килгәч, беренче ярдәмчем, якын достым һәм сердәшем буларак Наиләне таптым. Шөкер Алла, без үз гаиләләребез белән әкрен генә дистәләгән еллар авылдан китмичә гомер кичерәбез. Бүген менә мин, достым, синең чакырылган юбилееңа бара алмый калдым. Тормыш мәшәкате, онсын нишләтеп тә булмый. Ләкин бар күңелем белән мин бүген синең янәшәңдә булып, иң изге теләкләремне җиткерәсем килә. Наилә ул таң калырлык бик яхшы кеше. Сабыр, түзем, уңган, тырыш, акыллы. Хатын-кызның бары яхшы сыйфатларын гына үзенә җыйган достым авылда да күпләрне таң калдыра. Яраткан тормыш иптәше Исмаил белән мәхәббәттә, бәхеттә, хөрмәткә төренеп, балаларын үстерделәр. Бүгенге көндә алар үзләреннән еракта яшәсәләр дә, гел туган йортларына кайтып, әти-әниләренең хәлләрен белешеп, матур яшәп киләләр. Иң олы байлыгы достымның балдан да татлырак булган оныклары. Наиләнең бер кайчан да начар кәефе булмый төсле. Кайчан барма ул сиңа вакыт та таба, авыр чагыңда зарыңны тыңлап, сораган киңәшеңне дә бирә. Юатыр өчен җылы сүзен дә таба. Мин аны шуның өчен хөрмәт итәм. Бүген юбилеенда ихластан бары саулык исәнлек телим. Гомерегез Исмаил белән парлы үссен. Бала оныкларыгызның бәхетенә куанып, алда да шушылай шатлыкка күмелеп яшәгез. Бар шир-сырхаулар, бәла-казалар сезне тик гаиләгез белән читләтеп узсын. Алда да дуслык җепләребез өзелмичә, матур аралашып гомер кичерик. Туган көнем диеп моңланма син. Ул гомернең матур бер көне. Җиткән аңлы кеше аңлый. Туган көн ул яшәү билгесе. Туган көнем диеп хәсрәтләнмә. Туган көн ул гомер барышы. Югалтулар күргән яхшы аңлый. Тормыш бару шатлык агышы. Юбилеем диеп шырсызланма. Куан әле аткан таңнарга. Гомерләрең җитсен олы яшькә. Бу дөньяны кирәк санларга. Туган көнем диеп үрсәләнмә. Шатлыкларда үтсен бу көнең. Юбилеең килгән икән, достым. Дәвам итә димәк гомерең. Хөрмәтле Наилә Мизбаховна, Зөһрә апаның бар изге теләкләренә дә кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Эшкерсез дуслык булмый диләр. Барыбер ышанам дуслыкка. Алыштырмас идем дустымны дөньядагы бүтән байлыкка. Якын дусның бер җылы сүзе, бер карашы җанны эретә. Кайгы шатлыкларым сөйләрдәй, дусларым булуга ни җитә. Якын дусның бер җылы сүзе, бер карашы җанны эретә. Кайгы шатлыкларым сөйләрдәй, дусларым булуга ни җитә. Дуслык бер генә яклы булмый, кирәк кайтара да белергә. Чакырсалар эшләремне ташлап, йөгерәм дусларга ярдәмгә. Якын дусның бер җылы сүзе, бер карашы җанны эретә. Кайгы шатлыкларым сөйләрдәй, дусларым булуга ни җитә. Якын дусның бер җылы сүзе, бер карашы җанны эретә. Кайгы шатлыкларым сөйләрдәй, дусларым булуга ни җитә. Дуслар күп булса, җиңелләрәк дөнья көтүе. Рәхәт чакта гына сизелми гомер кәйләренең үтүе. Якын дусның бер җылы сүзе, бер караш
карашы жанларда Кайгы шатлыкларым сөйләрдәй Дусларым булган җитә Якын дусның бер җылы сүзе Бер карашы жанларда Кайгы шатлыкларым сөйләрдәй Дусларым булган җитә Bir qaraşı canlarda Kaygı şatlыкларым сөйләрдәй Дусларым булган җитә Якын дусның бер җылы сүзе Bir qaraшы жанларда Кайгы шатлыкларым сөйләрдәй Дусларым булган җитә Кайгы шатлыкларым сөйләрдәй Дусларым булган җитә